килеп, татарча камил белмәгән кыз, нәтиҗәдә өйрәнеп, чыгып, шайтырып белем дә арттыра торган. Бар андый мисаллар, мөмкин булса сөйләп узам. Шул ук мәсәлән 2019 елны халыкарада Карелия Республикасыннан килгән иде Саша Соловьева, әнисе татар, әтисе карел. Беренче көн ярымфиналның ул татарча исәнемсезне генә аңлый, калган әйберне аңламый. Ләкин бер атна дәвамында ярымфиналисткалар белән шулай ук шундый мәдәни программа уза һәм бер атна дәвамында ул шул кадәр үзен күрсәтте. Теләге бик зур иде һәм без аны финалга уздырдык. Халыкараның соңгы көне Саша Соловьева татарча сөйләшә башлады. Һәм хәзерге вакытта Финляндиядә татар теле курсларын алып бара. Алып бара. Менә йогынтысы татар кызының, а? Әйе, шуңа күрә кызларның бик шундый зур үзгәрешләре дип әйтәсем килә. Шулай ук мәсәлән, мисал, бер шундый ничек әйтим, Золушка тарихы дип әйтимме? Элвин Грей хәзер өйләнде, мәсәлән, безнең шулай ук татар кызы бәйгесе финалисткасына. Низләгә. Ну шундый кызыклы тарихлар күп инде. Кемдер бизнес ача, кемдер шулай ук алып баручы булып эшли башлый. Әйе, төрле тарих кызык үзенчә. Мәсәлән, татар кызы 2019 гашык булып мәхәббәт утларында янып йөри. Кемдер кияүгә чыгып өлгергән. Менә шактый бар моны. Карагыз әле кызлар, менә бу инде әлбәттә сезнең бәйгегә туры кагылышы юк. Тик әле күптән түгел генә чагыштырмача Мисс Татарстан үткән дип әйтәйме?